Республика аграрийларын эшкуарлык нигезләренә өйрәтмәкчеләр. Башкорт дәүләт аграр университеты нигезендә 1 сентябрьдән фермерлар мәктәбе эшләй башлана. Һаумагы эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкорт дәүләт аграр университетының өстәмә белем бирү институты директоры Рамил Мирсаяпов. Рамил Рубисович, һаумагы. Саумсыз. Шулай итеп, фермерлар мәктәбе эшләй башлана, уның максаты һәм бурычлары турында һөйләп үтәгез инде. Ул тәүгә оештырыламы? Менә шуннан да әйтеп үтәсе килә. 1 сентябрь көнне Башкорт дәүләт аграр университеты базасында Россельхозбанкның фермер мәктәбе беренче тапкыр пилот белем бирү проекты ачып җибәрде. Башкортстан Россиянең 4 төбәгенең берсе дип үтте бу елы. 4 төбәк пилотный проект булдылар быелга. Анда Россельхозбанк теоретический һәм практик укыту программасын ачып җибәрде. Укулар нулдан нәтиҗәле фермер бизнесын төзүгә һәм авылда эшчеләрнең квалификациясын күтәрергә тапшырылган. Димәк, баштан башлап тулыһынса укыталар, шулай бит? Баштан башлап укыталар һәм авылда уже эш алып барган фермерларга да квалификациясын юнәлтәләр, күтәртергә юнәлдерәләр. Әйттегез, Башкортстан 4 пилот төбәк арасына инде дип. Нинди категория буенча хайлап алынды? Беренчедән әйтәсем килә, караганнар инде менә кайда база бар бит. Әйтеп китәсем килә инде, Россельхозбанк безнең аграр университетта үзенең аудиториясын эшләде. Ул мини-офис кебек, менә Россельхозбанкның офисына керсәгез, шундый ук аудитория безнең аграр университетта отдельно тора аудитория. Шуңа күрә безнең вуз Россиядә алдынгы дип шутлана. Тагын инде төбәктәр инде был фермерлар мәктәбе. Менә Ставропольский край, Московская область и Новосибирская областлар инделәр. Аларда тоже менә авыл хуҗалыклары алда бара. Һәм әйтәсе килә, безнең республикада фермерлыкны эшләтер өчен уңайлы шартлар көйләнгән. Димәк, ошо талаптар нигезендә шушы талаплар аркасында без пилотный проектка кергәнбездер дип уйлыйм инде. Теләүсләр күп булдымы был фермерлар мәктәбенә эләгергә теләүсләр? Күп булды. Конкурс үткәрелде. Безнең авыл хуҗалыгы министрлыгында конкурс үткәрелде. Заявкалар җыелды да. Менә без 30 кеше укытырга тиешбез икән, бит. Тәртип буенча заявканы бирделәр 100дән күбрәк кеше. Бер урынга 3тән күбрәк кеше туры килде инде конкурс булды. Димәк, конкурс нигезендә хайлап алдыгыз. Алар үзләренең проектларын күрсәттеләр, якладылар, шулай итеп үттеләр инде. Уку түләүлеме? Уку алар өчен түләүле түгел. Укуны безнең үз өстенә ала Россельхозбанк, аудиторияны да Россельхозбанк көйләде, безгә эшләде. Укытучылар кемдер бар фермер мәктәбендә? Фермер мәктәбендә укытучылар безнең аграр университетының укытучылары, бердән баштан әйтәсем килә, менә сезнең белән сөйләшкәнек, финансы яклар, бухгалтерский учетларны, маркетинглар буенча безнең укытучылар укыта. Менә практик яктан инде без алдынгы эшкуарларын чакырабыз, практикларын чакырып, аларны да Россельхозбанкның эшчеләрен чакыртып, бергәләп эшне барабыз инде. Димәк, республиканың алдынгы тәҗрибәле фермерлары шулай ук был фермерлык мәктәбенә алыктырылган, улар укыту эшеннән алып бара. Алар үзләренең җитешкән примерлары белән уже күрсәтеп, без дәбенаш теоретический укытуны бетергәчтән бер ай алар шушы алдынгы хуҗалыкларда стажировка үтәчәкләр. Һәрберсенең үзенең сайлаган направлениесе буенча. Кемдер сөт буенча, сыр буенча, кемдер инде ит җитештерү буенча. Әйткәндә, нинди юнәлештәр буенча белем бирәһегез? Без бүгенге көндә менә әле укыта башладык бит инде. Хуҗалык итүнең кече рәвешләрен, яңа предприятиеләрне ничек эшләтеп җибәрергә, агробизнес алып баруның алдынгы алымнарына өйрәтәбез. Нинди федераль һәм республиканский ярдәмнәр алып кулланып аларга укыту программасы бит инде безнең беренче блокта әйтеп китәсем килә, тагын фундаментальный белемнәр бирәбез. Хезмәт һәм килешү мөнәсәбәтләрен ничек рәсмиләштерергә, хуҗалыкта бухгалтер һәм салым исәбен ничек оештырырга, җитештерү һәм продукция сыйфаты белән ничек идара итәргә, шундый нәтиҗәле логистика һәм
үз продукциясын сатуға ничек чыгарга шуның турында укытабыз. Озактан инде без икенче этапта аларны һәрберсе менә бер группа бит әле укый. Алар икегә бүленәчәкләр. Берсе ремесленное сыроделие буенча дип әйтә, икенчесе ит продукциясын җитештерү буенча казбасалар, фермерский продуктлар менә шулар буенча. Ягъни фермерлык ул бары тик итештерү генә түгел бит инде, ул шул ук документтар менән эшләү, хатта уларны дөрес рәсми рәвештә тултырып, шул ук республика, Рәсәй кимәлендәге оештырылган гранттар конкурсларында ла катнашу. Димәк, ошо яһәттән барлык белемнәрне һез бирәһегез. Әйткәндәй, уку вакыты күпмәгә һузыла, нисәгә укыйлар? Уку вакыты 2 айга сузылачак. Димәк, ошо 2 ай эчендә тиешле бөтен белемде алып бетергә мөмкин. Шушы фермер мәктәбендә без профессиональ переподготовка программасы эшләп җибәрдек. Алар озактан укып беткәч, диплом о профессиональной переподготовке алачаклар. И аларның менә бит инде озактан үзләренең менә выпускной работа урынына бизнес-план эшләп чыгалар. Менә үзләренең хуҗалык менә яңа эшләй башлаган фермерлар, алар әле бүгенге көндә үзенең ихатасында гына эшләп йөридер. Уйлаганнар күбәйтергә, зурайтырга җирләр алып, корпуслар алып, оештырып җибәрергә. Шуңа күрә алар бизнес-план рәвешендә йомгаклау квалификациясе эше белән бетерәчәкләр. Диплом яклаган һәм Диплом яклаган кебек, ул дипломны алар Авыл хуҗалыгы министрлыгы, Россельхозбанк, Аграр университеты укытучылары белән һәм алдынгы эшкуарлар алдында яклаячаклар үзләренең эшләрен. Азактар инде шушы эшләрен алар безнең республикада бит инде күп программалар авыл хуҗалыгы эшчәннәре өчен менә бүгенге көндә әле комиссия бара, начинающий фермер буенча. Алар шушы эшләрен киләсе көннәрдә азактан бизнес-план, готовый бизнес-план белән безнең авыл хуҗалыгы министрлыгына килеп шушы программаларга ниятләнергә возможностьлары бар инде. Әйткәндәй, ошо башлаусы фермерлар конкурсы дип әйтеп үтеп киттегез. Һезгә укырга ингән бына 30 буласак фермер арасында яшьләр күпме? Яшьләр күп. Элекке студентларыгыз бармы? Аның күбесе бүгенге көндә яшьләр 95% барсы да менә килгәннәр, кайберсе бар уже эшләй торган фермерлар бит, аларның фермерский хуҗалыклары бар. Алар инде үзләренең белемнәре бар, югары белемле кешеләр, бәлки алар авыл хуҗалыгы да укымаганнар, белемнәре җитмәй. Шуңа күрә алар шушы белмәгән, җитмәгән компетенцияларын шушы мәктәптә, фермер мәктәбендә аларга өметләнеп безгә килгәннәр. Бу тәҗрибә артабан тагыла буласакмы? Дәвам итәрме? Фермер мәктәбе эшләрме? Кичә кенә ачкан көнендә Россельхозбанкның руководителе битендә әйтеп китте, быелга бу пилотный проект була. Россиянең 4 регионында киләсе елга аларның теләкләре бар. Менә бездә Россиядә 54 аграр университеты булса, шушы бөтен регионнарда да ачып һәм калган регионнарда да фермер мәктәбен ачарга теләкләре бар. Димәк, һөҗүмтәһенә карап бу фермер мәктәбе эшләй. Ничек быел бит инде укулар бетәчәк, анасын азактан карап, нинди рәвештә яклаган бизнес проектлары эшләп киткәнме, юкмы? Нәрсә җитмәй, шуларны берләктереп, азаклап уже киләсе елга әзрәк положениене үзгәртеп, яңадан тагын ачарга өметләре бар. Һәм Аграр университеттың өстәмә белем бирү институты турында ла ентекләбрәк белгегә килә. Нимен шөгыльләнә, нинди юнәлешләр буенча өстәмә белем бирәһегез? Безнең өстәмә белем бирү институтында елда без 6000-га якын кеше укытабыз. Повышение квалификации, профессиональная переподготовка, рабочий профессияларга укытабыз. Безнең анда күбесе авыл хуҗалыгы эшчәннәре, аларны укыту алар өчен бушка авыл хуҗалыгы министрлыгы конкурслар үткәреп, менә мәсәлән бер безнең программа бар, 1000 агроном дигән, елда кыш көне, яз көне, кыш көне инде күбрәк укытулар үткәрәләр, 1000-га якын фермерлар, агрономнар киләләр, инженер специалистлар буенча һәр бездә направлениелар күп. Аннан башка кайда танышырга мөмкин бу юнәлештәр менән? Бу юнәлештәр белән Аграрный университетның сайтында бөтен яңалыклар бар.
Безнең радио, телевидениеда тоже яңалыкларда чыгып торабыз, рекламаларда. Бүтін муниципаль районнар белән без эшләйбез. Университет стенасында гына түгел, районнарга чыгып укытабыз без. Мәсәлән, менә әле август аенда гына 2 конкурс җиңдек. Авыл укытучыларын укыту буенча финансовый грамотностька конкурс үткәрде Мәскәү. Шуның буенча менә без бүгенге көндә 100 кешене укытып бетереп киләбез. 2 конкурс җиңдек. Әйткәндә, буны өстәмә белем бирү дигәндән, өстәмә белемде кем алырга теләй? Ул я эшләй, я булмаһа башка өлкәлә бушамай. Шу яһәттән дистанцион белем бирү каралганмы һезнең институтта? Каралга менә әйтәсем килә ишә кем теләй. Теләй, күп кеше теләй. Бүгенге көндә бөтенләй бер цифровизация, цифровой технологияларга күчеп бара. Бөтенесе дә компьютердан, квартплатында түләләр, телефонда түләләр. Безгә без Министерство семьи, труда белән күптән эшләйбез. Ул Народный университет 3 возраста компьютерный грамотностьларга виш өйрәтәбез. Менә инде бу ел күрсәтте, дистанционный укыту бик кирәк. Шуңа күрә бездә әгәр дә 200-дән күбрәк программа булса, шушы безнең институтта ашылса, без аның яртысы бүгенге көндә дистанционный форматта укытылып бара. Алгарак атларга тырышабыз. Бүгенге безнең укып чыккан кешеләр производствода кирәкле булсыннар өчен, аларның компетенциялары туры килсен өчен тырышабыз инде. Шундый программалар буенча бүген укытабыз. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, һезгә эшегездә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкорт дәүләт аграр университеты нигезендә оештырылган фермерлар мәктәбе турында уку йортының өстәмә белем бирү институты директоры Рамил Мирсаяпов белән һөйләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, һау булыгыз.